Буа шәһәрендәге Мулланур Вахитов исемендәге гимназиядә галәм киңлекләрен үзләштерүгә үз өлешен керткән якташлары очучы, космонавт, сынаучы Марс Рафиковны искә алдылар. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Марс Рафиков совет хәрби очучысы, космонавт, сынаучы. Оны Буада мәктәп укучылары да белә. Аның әнисе тумышы белән Буа районының Исәк авылыннан. Марс Рафиков беренче космик очышны әзерләүдә һәм тормышка ашыруда катнаша. Моңа үз өлешен кертә. Шарага кунак буларак физика, математика фәннәре кандидаты Ким Шакиров чакырылган иде. Гагаринның җиргә уңышлы әйләнеп кайтуы турында галим беренчеләрдән булып белә. Ул вакытта бу вакыйга чын мәгънәсендә бәйрәм була. Когда я услышал о полете Гагарина, я принимал сигнал точного времени. Гагаринның космоска очышы турында ишеткәч, мин хронометрларны тикшереп, төгәл вакытны күзәтә идем. Бу хакта белүгә үк Казан университетының актлар залына кердем. Бу бик кызыклы булды. Без моңа әзерләндек, күнекмәләр үттек, тәҗрибәләр куйдык. Моннан тыш Ким Шакиров үзе дә Татарстанда фән үсешенә зур өлеш кертә. Шарага чакырылды, астрономия белән шөгыльләнгән һәм астрономия өлкәсендә зур ачыш ясаган, аны әйтеп булайын фундаменталь дип тә, аның исәпләрен алалар космик корабльләрнең, спутникларның очышында, яршиннәрендә һәм беренче менә тагын бер әйтеп китәргә кирәк. Беренче татар галимнәре арасыннан ул кертә яңа термин, элек инде юлдаш дип йөртелгән була, җирнең юлдаш дип йөртелә, җирнең юлдашы дип. Ул инде менә бу иң беренче яшьлек елларында аспирантурада эшләгәндә яңа термин кертә, ияршин дигән термин, һәм ул фәнгә менә шу терминнарда, татарча терминнарда керткән галим. Шарада Буа районы мәктәпләренең физика укытучылары һәм укучылар катнашты. Бәйрәм туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган иде. Гимназия үзенең традицияләре белән бай. Аларның бер юнәлеше безнең физика белән бәйләнгән. Бездән бик күп талантлы физик укытучылар чыккан. Бездән бик күп талантлы астрономия юнәлешендә эшләүче белгечләр чыккан. Шуңа күрә дә менә бу безнең үткәрелә торган чарабыз аларның истәлегенә дә багышлана. Бәйрәм Буа артистлары башкаруында Ким Шакировның җырлары белән үрелеп барды. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.